Булатның моңлы итеп җырлаулары бәгырь көйләрне телгәләп йөрәккә имә үтеп керә. Бәләкәй чагыннан көтү көткәндә шундый матур итеп җырлый иде. Бөтен авыл аңа соклана иде. Сандугач кушаматы да юкка гына бирелмәгән шул. Шушы көтүче малаеннан МТС инженеры чыгар дип кем уйлаган? Күптән шулай моңлы итеп җырлаганы юк иде. Эх, Сәкинәкәем, белмисең. Сукыр түгелмен күреп торам. Яратасың син аны. Яратам, Сәкинә. Элек кешеләрдән яшерә торган идем. Хәзер яшерүдән ни файда? Мәктәптә укыган чакта ук дуслар идек бит без аның белән. Бергә уйнап үстек, каз бәбкәләре көттек. Мәктәпне тәмамлап шәһәргә киткәчтендә хатлар алыштык. Ул да мине ярата иде бит, Сәкинә. Нигә ташлаштыгыз соң? Эй, шул Ләйсән гаепле инде моңа. Булат әтисе үлгәч, аны җирләргә дип авылга кайткан иде. Ләйсәнне күреп, акылын югалтты. Шул Ләйсән дип шәһәргә китмичә, МТСка эшкә керде. Колхозның бакчасына сугару каналлары үткәрүдә, ферманы механизациялауга барысы да шул Ләйсән өчен инде. Янәсе, аның Ләйсәне йомшак кулларын пычратмасын тирес түгеп, көянтәләп су ташып, нишкә билкейләрен имгәтмәсен. Җебеп төште шуның каршында. Бәй, анысы Ләйсән өчен генә түгел, безнең өчен дә ярап калды бит. Менә синең дә билкейләрең нишкә килеш кенә сакланыр әле. Эй, Сәкинәкәем, сөйгән ярың сиңа язмагач, нәрсә кәйгә кирәк инде ул нишкә бил? Эх, белмисең, йөрәккәйләремнең ничек януларын, ярсуларын. Сикереп суларга төшимме, янган утларга киримме? Сөймәнгә сөйкәнмә, Фәйрүзәкәем, төкереп бир үзеңә. Туң йөрәк син, Сәкинә. Ну ничек яшим инде мин ансыз? Гомерлеккә югалтуым шулдыр инде. Эх, йөрәккәем, юкка гына ярсымыйсыңдыр. Гомере озын булыр, Ләйсән үзе монда килә. Тыныш кына кала алмыйм шуның янында, китим. Ул бит минем Булатымны түгел, синең Мансурыңны да биетә үз алдында. Юләрләнмә, Фәйрүзә, басарга тырыш йөрәгеңне. Хәер, киңәш биргән булам тагы. Үземнең дә күңелем тыныч түгел, минем дә йөрәгем бар бит. Сәкинә, Мансурыңны көтәсеңме? Мактанма, Ләйсән, мактанма. Бәй, инде чыбын тешләде сине. Табигать бар кешем дә сине күп матур итеп яратмаган бит. Мансур белән Булатны курчак урынына биетәм дигәч тә. Куй әле, Сәкинәкәем, әрләшмик инде. Эй, кояш та байый. Байый бирсен, сыерлар савылды, эш бетте. Уфыкта нигәдер бүген канга манчылган кеүек. Йөрәгемдә ниндидер куркыныч сизә, күңелемдә тыныч түгел. Берәрсе урлап китергә йөридер үзеңне, Ләйсән. Мансур да соңгы көннәрдә бик ярсулы. Булат та моңая, күптән шулай моңлы итеп җырлаганы юк иде. Тауык төшенә тары керә диләр, Сәкинә, Мансурың өчен курыкма, тартып алма. Эй, йөрәк нигәдер нык итеп талпына. Нәрсәдер эшлисе килә бит, Сәкинә. Сәкинә, әйдәле, быел кызлар белән сөйләшик тә, менә шушы урында зур итеп бакча эшлик. Алма бакчасы, аны кызлар бакчасы дип атарбыз. Яшьлегебезнең ичмасам бер истәлеге булып калыр, ә? Булат кына ел саен берәр мөгез чыгарамы дисәм, син дә аны артта калышмыйсың ахрысы. Бездә бакча үстереп була димени, кәҗәләр бер агачны да калдырмый утап чыгарлар. Соң кәҗәләр утамасын өчен аны бит койма белән уратып була. Ул алмагач үзеңкеләрен каян алырсың? Питомникларыбыз ни өчен, Сәкинәкәем? Идара ни диярсең? Шул турыда уйладыңмы? Койма өчен такталарын каян алырсың? Бу бит бәрәңге бакчасын гына шитәнләү түгел. Эшебез барып чыкмаса, көлкегә калуыңны көттә тор. Колхоз председателе бит минем әтием. Аны үзем күндерермен. Идара тоже каршы килмәстер ул.
Ауыртқан башқа темір таяқ деген сені жеңіп боламы? Ярар, қызлар белән сөйләшеп карармын. Сөйләшеп. Саумысыз қызлар. Әле доктор булып киттеңме? Сау булмасак не әйтерсең? Бізде мұнда сағынып зары күтіп тұруыңызды білдік те, біраз жырлап кетіп келдік. Бейетірге деп келгенсіңіз дау, бейетірлік етіп ойнай алырсыңыз ма сол жырлап? Мына сізге ұңға кейді әрір. Намыссыз, ойнай білмеймін деп әйтмей бейт. Кашви, ялғышты. Әлі Мансур, неге тоқтадың? Ойна. Мен де бейіп алайын еді. Бей, Булатны бала кеуіп ертіп жүрмесем, өзі тәпей бейіл, жүре білмеймін дейін. Тәпей йөрүгә ул синең бөтен вәгъдәләрен күтәртте бит. Сират синдә хәзер. Аңламыйм, Кәшәф абый, ниндәй вәгъдә, ниндәй сират? Баксана, сугару каналларын үткәрдеме? Үткәрде. Фермерның механизациялары. Кебәсәгә вәгъдә бирдеңме? Бирдең. Кайчан туй? Кәшәф, ойыныңда шамасы була, шамадан узма. Әйнәйсән, дөресме шул? Синең неге моңа башың ауырта? Башым ғына ауыртмыйлайсән, йөрәгем әрни. Чөнки син минеке булырга тиешсең. Авызың пешмәс микән? Мине Мансур диләр. Мин сүземне җилгә ашыра торган егет түгел. Менә синең алдында икебез дә басып торабыз. Кемгә чыгасың әйт? Булаткамы, миңамы? Мансур, шашма. Хисләреңне авызлыкла, Мансур, кызып алгансың. Әйт хәзер ул. Кемгә чыгасың? Яхшы алайса. Алайса сезгә 3 шарт куям. Күрсәт әйдә егетлегеңне, шартымны үтәп. Әйт беренче шартыңны әйсән. Беренче шартым шул. Әнә күктә бер кош оша. Син шул кошны миңа тотып китер, ул синең яурыныңа килеп кунсын да тик минем өчен генә сайрасын. Бuna сиңа шарт. Бу дөньяда яшәү күңеллерәк булсын өчен һәр кош үзенә пар сайлый. Синең үз парың булырга тиеш. Шуның өчен синең өчен үзем сайрармын. Икенче шартыңны әйт инде. Икенче шартым шул җилне авызлыкла. Шаярмасын, дуламасын, һәр көн иртән мине сөеп кенә уятсын. Җил ялгыз ул. Шуңа күрә ул дөнья буйлап каңгырып, гизеп, башуы кабаргач дөнья буйлап йөри. Әйдә йөри булсын, көнләшмәгә аңа. Көндә иртән сине үзем назлап уятырмын. Пар булыклайсан. Шуның шартыңны әйт инде. Ярышта нигә Булатта катнашмый? Булатта катнашсын, болай дөрес түгел. Шуның шартыңны әйсән. Өченче шартым шул. Әнә елгада бер балык йөзеп йөри. Әгәр дә кыюлыгың җитсә, сикер шунда. Миңа балыкны тотып китер. Тот кашалармын. Ярымында. Кая китте ул? Нәрсә булды, кая сикте? Харап булды, егет үлде. Нәрсә эшләттең, егет? Мансур харап Булатта егет түгел. Су өстенә калкып чыкты. Молодец, Мансур. Давай. Ой, Әйсән, тыңлыйм. син үзең беләсең. Мин Мансур кебек суга шомарга малашалай түгел. Син Булат минем өчен елда тырышып бер эш кыйратасың диләр, шул дөресме? Халык сөйләсә, хак сөйли диләр. Әниә син минем өчен генә тырышасың. Вәгъдә иман. Мин сиңа вәгъдә бирмәдем. Мин синең чәчүләр беткәч, ферманы үзгәртеп коргач дигән сүзләрен вәгъдә дип аңладым. Мин вәгъдәмне үтәдем. Туйга барысы да әзер.
Син үзеңә саманан тышлык ышанушан кешесең икән Булат. Юк, туйны кайда үткәрергә менә уйлыйсың син? Шул тавык китәгендә дилеки генә бер өеңдәмени? Ишаңа гына калса инде, көзгә 60 маклы зур үй әзер булыр. Алай булга сөйләшүне дә көзгә калдырабыз инде. Аннан соң тагын бер шарт. Менә шунда авылда, шәһәрдәге сәйтеп, кап уртада культура сарае салдыр син. Шуңа беләсен. Қолдан килмәсәк шартлар куйма инде. Üçüncü şartını da ötəmləysən, mənə sen sıradan balı. Тәүге 2 шартымны үтәдең, Мансур. Әмма 3нче шартымны мәгънәсен аңламыйча үтәдең бит син, Мансур. Юк, чыкмыйм мин сиңа, чыкмыйм. Ярар çıkmasa. Olaysa sen Leysen Bulat'tan kiyova çırarsın indi. O senin bütün şartlarına da ötedi bit. Kappas baba, şimdi de senin babayı dürüst etme. Yo yiğitler ilk önce de evet şiverler. Mansur Kalkın'ın aldığını traktarisi. Burayı da Murat'a turuluk. Yigit Kalkın'da turuluk rayonunda yok. Ben özüm firmada uzak yıllar işledim. İşte uğrağım bilem. No Murat firmanı Konsarayı'nda öldürdü bit. Suzları kalk kappas babay. Ve hala bitirgisiz işlerler. Suzları kalk kappas babay. Seni bittik etken min etken sorağa cevap vermedin hemen. Deysen Murat'a tağın bir şart koydu bir tane. Mana şuşunda avul ortasında grup sağlar geldi. Bugün gidecek idare oturuşunda söyleşip grup sağlar diye karar çıkardılar. Şu olay bulgaç. Deysenin bu şartı da öteye diyen söz. O Allah'a tavsiye gözge tuzayla bitesi edindi. Шулаймы ни әле? Алайса ишеттегез барыгыз да. Мин ирекле кыш. Мине үз иркемдән башка беркем дә кияүгә бирә алмаячак. Хатта үз әтием дә. Мансур мине Булат төшендә дә күрә алмаячак. Менә сиңа oyunda uymak çıktı bit. Hele min de gittim atu. Leysen, geri al sözlerini. Юк, алмыйм. Мәхәббәтне яулап алалар. Leysen, tağın bir kat sorayım. Barlı kartlarına da kunem. Geri al sözlerini. Юк, Üçüncü tapkır sorayım Leysen. Al sözlerini geri. юк. Yarar. Alaysa sen de beni kuramlıysan. Bugün hep geri şehirge gidem. Uz zavırma. Hoş bol. Bu üst kulunda diler. Bu dürüst tügel. Yazmış bizge buysınmay. Min biravni siyem. Ağul ikinçini yazmış. Bulat da senin ardından 2 yıl yürüdü. Senin için ta şaktarıga ezer idi. Bugün yanıdan şehirge gitirge yürü. Bütünleyge. Mansur muna şatlana gına. Мансурың өчен куркма, Сәкинәкәем. Тартып алмыйм мин аны. Mansur dünya yarasa sözün söz ite tıran kişi. Olam diğerini ağzı yaman. Urlap gideceği seni. Кемне, минеме? Кит әле. Kişi tügül diyorsun. Ursa ular sır bilmez. Gırurluğun yazaladı seni. Сәкинәкәем, ялгыз гына калдыр әле үземне. Feruze de şehirge gitirge yeri. Bulat için canın biri gezdi bit ol. Bulat işlegen zavutqa kiremdi. Хәбәрең өчен рәхмәт, Сәкинәкәем. Синең йокың килмиме ул? Киттер әле, төн дә җитте. Günü boyu kangırıp seni izlemeliyim. Мине эзлим, әллә күлдән йолдыз эзлисеңме? Kulden? Ие, берәү шулай төн җитсә синең кебек йолдыз эзләп күлгә шуңа икән. Бер йолдыз да таба алмыйса, баты үлгән дип ишара. Kulden yıldız izlemeyim bileysen. Jirde 3 yıldızım var benim. Hem ol minike bulaşa. Утка янган күбәләк кебек янып куйма, Мансур. Йолдыз бит ул алтын түгел, ут шары.
Мансур яна торган мәддәләр эшләнмәгән ул. Утта тимер дә эри. Тимер утта эреп, корышка үрелә. Без бер-беребез өчен яратылганбыз. Чык миңа Ләйсән. Ялгышасың, Мансур. Сиңа карата минең йөрәгем тыныч, салкын, боз кебек. Аның каравы минеке дөрләп яна. Без Эй, синең ул Эрете. утта дөрләп янган йөрәгең эретеп суга әйләнгән йөрәкнең нәрсәгә кирәге бар? Юк. Булат шык азапланасың мәллә Ләйсән. Минем йөрәгемнең хуҗасы Мансур син түгел. Бар әле, бар юлымда бул. Ярый Ләйсән. Хуш, киттем мин. 3 көн көтәргә риза булырмын. 3 көннән соң син минеке булачаксың. Барыбы урлап кайтачакмын мин сине. Ярар инде, ярар. Бар юлымда бул, бар. Ярар, хуш. Фәрүзә, ничә көннән торасың? Игътибарың өчен рәхмәт. Бөтенләй күрми китәрсең мәллә дигән идем. Ничә бала әйтим ди? Без дуслар бит. Ие, кайчандыр дуслар идек. Үпкәләшмә Фәрүзә. Була килеп чыкты инде. Нишлисең? Балалык белән хушлашу шул булгандыр инде безнең. Балалык белән хушлашуыбыз. Ә мин тормыш белән очрашуыбыз шулдыр дигән идем була. Синең миңа язган хатларың күңелемнең иң түрендә саклана. Үпкәләмә Фәрүзә. Тормышыбыз безнең яңа башлана гына бит әле. Бер хата да юк. Әгәр дә яшьлеккә алданып, өйләнешкән булсак, зур хата эшләр идек. Җиңел генә өйләнешеп, гомер буе яфаланган кешеләр азмыни? Китәсең инде шәһәргәме? Юк, мин МТС кешесе бит. Эшкә якынрак булыр дип шунда күченәм. Бүлмә бирәләр. Авылдан йөреп эшләү ераграк, йокы да туймый. Элек йөреп эшли идең, ераклыгын да сизми идең Булат, хәйләлисең. Яра Фәрүзә. Дус булып яшәдек, дус булып хушлашык. Бөтенләйгә китүең шушы булдымы инде? Бөтенләйгә китмим Фәрүзә. Ләкин тиз генә очрашып та булмас. МТС эш муеннан. Яра, хуш. Ярый, хуш. Булат, сугыш! Фашистлар Германия безгә каршы сугыш башланган. Әле генә хәбәр иттеләр, Булат. Булат, аңлыйсыңмы, син сугыш башланган, Булат. Ләйсән. Нәрсә сөйлисең син? Нинди сугыш? Аңламыйм. Әле генә безнекеләр хәбәр иттеләр. Фашистлар Германия самолетлары Киевны бомбага тотканнар. Безнең чигебезне басып кергәннәр, безгә сугыш башлаганнар. Күңелем нигәдер әрли инде шул. Нәрсәдер сизә иде. Булат, бала шагаланып, синең шун хисләреңнән көлеп йөрүем өчен гафу ит инде, яме Булат. Ләйсән. Мин сине көткән идем. Шулай итеп аерылышыбызга ышанмаган идем мин. Димәк, синең яратуың дөрес. Ие, Булат, тик сине генә.
Аянычлы минутлар җиткәч кенә бер-беребезне нык котлап аңлаштык. Күпме вакыт бала-чага уйны үткәрдек. Әйе, кичә генә без бала-чага идек. Мәхәббәт уйны уйнадык. Менә бүген безнең чын тормыш башлана инде. Минем өчен авыр солдат тормышы, синең өчен кызганыч, туйны тагы да күчерергә туры килә инде. Бу юлы озакка сугыш беткәнче. Насип булып, исән-сау әйләнеп кайтырга язса, бәлки Күчермик, Булат, күчермик. Бүген үк ЗАГСка барып язылышыйк. Авыл советында да язарлар, Булат. мин моңа куанышып риза дисәм. Тик син шуны аңла. Сугыш ул уен түгел бит. Аннан барысы да исән кайтмый. Синең гомерең яңа башлана гына бит әле. Мин синең тол хатын булып калуыңны теләмим дисәм. Нәрсә сөйлисең син, Булат? Юк, мин синнән бер адымда калбаячакмын. Синең белән бергә фронтка барам. Санитарка булырмын әле. Военкоматка да бергә барырбыз. Өйләнмә Ләйсән. Ни күрсәк тә бергә күрербез, Булат. Мин сине бөтенләйгә югалтасым килми бит. Ләйсән, акылсызланма. Сугыш хатын кыз эше түгел бит ул. Син исәнме? Әллә үтерделәрме дип канҗылап монда көтеп утыруы тагы ла кыенрак булыр. Юк, юк, мин синнән бер адымда калмаячакмын, Булат. Бүген үк язылышыйк. Ихтиярың Ләйсән. Тик соңыннан үкенмә. Үкенмәм, Булат. Синең язмышың минем язмышым. Антмы? Ант. Синнән башка беркем дә минем ирем булмаячак, Булат. Гаҗәп. Ömür boyu şunda yaşayıp, tuğan yaktan matırlığın kurmaganman. Ayrılışır minutlar jitkəş kine şunday matırlıqma көрәсің икән. Внимание! Говорит Москва. Последний час. Провал немецкого плана окружения и взятия Москвы. Поражение немецких войск на подступах Москвы. Qo'y, ishlab qo'yda yururlar ekan mening qadrlilarim. Nega birdan xat xabarlari yo'q ekan? Xudoyim. Eson sog'gina bo'lsalar yarar edi. Suyunchi Zilxijapay, suyunchi Zilxijapay. Ya Rabbim, mendek quvonish shu chaqlar. Sana xat bar Zilxijapay biye. Rabbim biyer edim-de. Oyoqlarim qotgan, yash chag'im o'zgan bit. O'qi hali Sakina qizim, o'qi. Rabbim. Sağolmasız benim suyuklu ətiyim, hem əniyim. Ətiy senin soğuşqa gitkenin bilməgəndir indi. Xat barıb jitməgəndir indi Sakina qızım. Oqı balam, oqı. İkigizge de Bulat bilen mine köp selam. Barlıq tuğan tumaşalarga, dostlarga ayırmaşa köp selam. Sakina ahiretke, Feyruzege hem kalgan dost kızlarga selam. Mine ayırım selam de yazgan. Rahmet balam. Bulat bilen bir çastabız, ul tankist. Мен санитарка, ikimiz de isen sağız. Moskva yönde bir katı soğuşlar buldu. Gazetlerden okugansızdır indi. Gözleri alagan faşistlerinin dümüğü şunda buldu. Boğazları tıgıldı. Eli yaldabız, isen kalganlarыбыз. Kıyamet meşgal bulgandır indi. Ey Rabbim. Oku balam, oku. Әліге kadar xat yazırga gına tügül, tın alırga da vakit bulmadı. Bizning üçün kaygırmağız. En dahşatlı soğuşlardan isen kaldık indi. Kileşegi de ibet bulur. Әлі міне sizge xat yazırga da vakit var. Vallaha şükür isenler balalarım. Sakine kızım, үйге kirik soğukun, үйde oku bitirsin. Kızım, men sene suyunishga bo'lakda hazırlab qo'ygan eyim olda. Eyde balam, eyde. İsen bizden Leysan'ımız Zilxijapay. İsen, Allah'a şükür isen balalarımız, isen. Su. Kim? Әкірін дейсен, әкірін. Сиңа сөйләшергә ярамый. Тыныш кына ят. Мәхшәр,
Кешеләр меңәрләп үлгән бер җирдә бала туа. Булат! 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 Саклан, Булат! Тыныч кына, тыныч. Саташа. Булат дигәне кем? Аның иреме? Әйе, ире. Хәле авыр. Катя, Катя. Мин монда, Катенька. Люсенька, нәрсә кирәк? Снаряд! Снаряд! Катя, снаряд! Люсенька! Исән генә калсаң ярар иде, Ходаем. Баласын авыр тапты. Терелер, яшь бит әле. Яшь организм ныклы була ул. Алайда укол салдырга кирәк. Керергә ярамый, ярамый. Булат, иптәш лейтенант, улыгыз белән котлыйм. Сезнең улыгыз бар, бу Люсиның ире. Рәхмәт, Катя. Саламатсыз, сестричка. Рөхсәт итсәгез, мин бер генә минутка. Узак тормагыз. Инфекция куркынышы бар. Нинди инфекция булсын ди инде, сестричка. Лейтенант сугышка керә, аңлыйсыңмы, сугышка. Ләйсән. Ләйсән. Саташа ул. Әле генә керттеләр. Ут кебек яна. Алай гына булыр инде. Алай дисең инде. Әйе, улыгыз бар, иптәш лейтенант. Күрәсе иде. Әлегә ярамый, инфекция куркынышы бар. Соң нинди инфекция булсын ди инде. Лейтенант сугышка керә бит. Алып керегез. Врачтан әрләтәсез инде мине. Ләйсән. Хәле авыр. Тизрәк авылга кайтарырга иде. Иртәгә тагын килегез, иртәгә хәле яхшырыр. Тылга тизрәк кайтарырга иде. Сугыш көчәйгәннән көчәя. Нык булыгыз, иптәш лейтенант. Катя, Катя. Син безнекеләрне беләсең бит инде. Беләм, сез үзегезне аямыйсыз. Тик шулай да нык булыгыз булыр. Сакланыгыз, сез бит хәзер әти кеше. Менә баба шулмагыз. Точ үзегез, иптәш лейтенант. Ике тамчы су кебек үзегезгә охшаган. Шул ук ия, шул ук тана, шул ук күзләр. Бу үскәч сезнең копиягыз булачак. Булат, сез әйдәгез, безнең рус гадәте буенча улыгызга үзегезнең исемегезне куштырыгыз. Булат Булатович Хананов булсын. Ярар, булсын сезнеңчә. Мин гүлән итә калсам, исемем сакланыр. Улам, саумы. Мин Буразнада туганмын. Солдат каскасы киергә туры килде. Син сугыш яланда тудың. Гомерең тыныч шартларда үтсен инде. Сезнең буында сугыш утында кимәсен иде инде. Җитәр папаша, инфекция куркынышы бар. Ярый улым, айыралар безне. Насыйп булып исән сау әйләнеп кайтсак, гомер буе бергә булырбыз. Сау булыгыз. Ләйсән, хош бул. Миңа рахмәт. Сау булыгыз, Катя. Иртәгә тагын килегез. Хәле яхшырыр. Катя, Катя, Мин монда, Люсенька. мин Булатны төшемдә күрдем, ул Катя. Юк, төшеңдә түгел, Люсенька. Әле ул әле генә монда иде. Кайда соң ул, кайда? Әле китте. Иртәгә тагын килермен диде. Ә мин кайда? Без санчаста, Люсенька. Тыныч кына ят. Су бир әле. Ә минең улым кайда? Улың белән котлыйм, Люсенька. Ие, минең улым бар бит, кайда ул, кайда, Катя? Син хушсыз идең. Хәзер китерерләр имезергә. Син тик тыныч кына ят, яме? Улың точ Булат. Ә миңа охшамаганмыни, Катя? Яртылар сиңа охшаган. Тагын су бир әле, Катя.
Nega menga ko'rsatmaysiz o'g'limni? Tыныш bul. Uzoqlamay ketirirler. Tishda bugun nindi kun, Katya? Tышта yoz, Люсенька. Mart başı. Uzaklamay. Gündüz hatta tomşılar da tomdu. Әлі түн, ay қалыпты. Қор біртікlerinde ay nuru. Şunday mattur, Люсенька. Uzaklamay. Gürlevükler ağaçak. Avulda da hozir ağaçlar yaprak yara başlar endi. May ayında bizning baqchada shirin chechka atasar. Yemli ol bizning avul, Katya, bilsang ekan. Avul yanında Naratlı tağ, Şişme yanında qayın. Bulat bilan mening qo'shqayinim. Tek o qo'shqayinning birsin yashin otdi. So'g'ish boshlangan kunni. Katya, demak, ya ol ya men o'lashak, biz qaysimiz bo'lsa da birimiz, Katya. Люсенька, nişep yok barga şanasın sen. Yanğan uğrundan ikincisi uçsur, yaşı. Uzaklamay oğluna qaytırsın. O'g'lim bilan qaytarsak men, Katya. Qaytırsın, uzaklamay. Qaydasin ol o'zi? Nega menga ani keltirmaylar? Keltirigiz menga o'g'limni. Tanışlan, Lyusik, hazır getirirler. Bomba, Katya, bomba! Sağolunuz Zülhicə pay. Sen mi bu Sekine? Sen mi? Arığınasın mı? İsen bulmayayım ya şeytan bulsun mu ne? Leysen ile yok mu ne? Basuda, irtatandan çıkıp gitken idi. Horat tünde kadar şunda yürüyün. Kulu sızlamayayım mı? Brigadir bulgandan birlik könü tünü şoba. Şopsın öyle Zülhicə pay. İşlegende ularga vakıtı kalmıyor bit. Hizmet almışın en yaxşı tabip. Göstermesin özü tüsküre başladı. Ulun uylap kuru suyakka kolgan idi bit. Haber hatır yok mu? Olu turunda mı? İyi Zülhicə pay. Yok şu, yok şu. Suçlu kırgaç yalı diyendey. Bir kesek ile bit o. Gözü koydu ona. Etisinin kulu haberi geldi. O koygudan buna arını bilgirmedik. Yanına koygu. Koygu basadı. Sen de özgelenmeyin de Zülhicə pay. Uzakta ötmeyim. Balasını yoğaltıp. Leysen koydup düştü. Nişik gün özgelenmişsin. İşmesen. Kukureğine kısıp bir kısaklıydı olmayan bir bolasın. Kukurek sütü yemizirden lahırın balam. Bilmezsin belki bəxetine tabılıp da koyar eli. Bilmeyim. Hospitaline de yazdı. Hizmet etken yerine yazdı. Ay, gazetka da yazdı. Bir yuvanışlı haberi yok. Suğa batkan taş şekilli. Yuvalı şuşadır indi. Leysen'in üzünde bir çakalıp kalganlar. Ansız maşinaga tiyip, iki şehirge gitkenler. Ula bomba astında kalıp halak bulganlar indi. Bigirek oyanışlı bulgan şol. Güçlü mühabbet şulay bular diler. Bir-birsin üzülüp yaratışarlar idi bit. Госпитальдан қайтқаш. Leysen bir oy oşamadı, işten yandı. Tabiatı şunda bir tanım. Kimge okşam şulaydır. Bir kimge de göz yaşında ko'rsatmadi. Qora ko'mirga. Eylense eylendi, sır vermedi. Nasip olsa Bulat da koydu Zülhicə pay. Tağın da bağları bulur. Bulat'tan hat kilemez. Bu arada ona yok hali. Bir ay ilip gelgen idi. Nerseler yazar? Şul bir haber indi.
икән. Икәү бергә киткәннәр иде. Бер часталар бит. Мансур да исән саудыр. Алла бирсә, ул да кайтыр. Мансур электән сугыш чукмары иде. Миңа авылда торлык батыр юк дип әйтә иде. Анда батырлар җитәрлектер инде. Моратына иреште. Орденнар табып кайтса, безгә сәлам да бирмәс әле. Бирер. Нишләп бирмиде? Бирер. Исән кайтуын гына теләп бирер. Мактап кына тора иде, дәйсән үзе монда килә. Сәкинә, нигә син эштә түгелсең? Көне буе билдә туры итмәй эшләдем, дәйсәнкәем. Кояшта байымаган, ә син кайтып киткәнсең. Шөгөннәреңне кем сирәкләтер? Онытып торам, Зөлхиҗә апай. Сиңа бер чибетем чәй китергән идем. Кичә шәһәр базарыннан алып кайттым. Тәмләп эшәрсең. Сәкинә балам, рәхмәт инде. Әйдә, күчтәнәшем белән чәй эчербез. Әйдә, чәй утырттым, әйдә балам. Зөлхиҗә апай чәй эчеп тормыйм. Шөгендеремә йөгерим. Я кешедән артта кала башлармын. Күчтәнәш белән килгән Сәкинә, әйдә инде, чәй эчеп кит. Әле кояш югары, бригадир да юк әле, 3 сутыймы, 5 сутыймы, аны белгән юк әле, дип рәхәтләнеп җырлашып чәй эчеп алырбыз. Бу кешеләр ишеттереп тә өлгергәннәр инде. Бәй, синең җырың идеме ул, белмәгән идем мин. Җырны да белеп җырларга кирәк шул. Ярый, сау булып торыгыз. Ярар, Шул уңганлыгым аркасында егылып үләм инде. Йомышымны да йомышламый чыгып барам. Теге оборона фондынамы, әллә танклар ясаргамы колхоз акча җыя дигән идем. Колхоз түгел, халык берләшеп җыя Сәкинә. Кем күпме булдыралар, шул кадәрен бирә. Мин дә сарыгымны бирергә иде. Саңа сугып алырсыгыз микән? Бәй, Сәкинә ким, жәлләмисеңме ул сарыгыңны? Нигә мин башкалардан кәммени? Бөтен кеше биргәндә нигә мин читтә калыйм ди. Колхоз аштан үтермәс әле. Ил белән, мир белән ни күрсәк тә шуны күрербез. Кайда ил тимсалык? Идарага китерерсең иртә. Ярый, иртә китерәм. Сау булып торыгыз. Ярый, сау. Тамагыңа капкалап ал әле балам. Бигрәк катлаулы да инде бул кеше дигәнең әни. Сәкинәне әйтәм, һич тә көтмәгән идем бит, Керергә ярыйдыр бит. Нигә рөхсәт сорап торасың, Файрузә? Үт балам, үт, әйдә, үт. Әйдә. Ләйсән, йомышым синдә иде. Өйгә кайтканыңны көтеп тордым. Әйдә, утыр, сөйлә. Мин дә синең кебек горур табигатьле кеше Ләйсән. Тик шулай да башымны иеп килдем әле. 2 ятим бала хакына. Горурлыгыңны калдырып тор, Фәйрүзә. Судка бирәсеңме? Нигә колхозның игенен урладың син, Фәйрүзә? 8 кило арыш, синең башың 2 өйне миный, Икәү генә түгел Ләйсән. Үзем белән 3 авызбыз. Үксез ятим калган 2 баланы тәрбиялим бит мин. Аларны аштан үтермәс өчен дип алдым бит мин ул арышны. Алмадың син аны, урладың. Соң Ләйсән, минем бит сыерым гына да юк. Балалар аштан интегәләр, көндә күзләрен мөлдерәтеп миннән икмәк сорыйлар бит Ләйсән. Кулдан килгәнче колхоз бит аларга ярдәм күрсәтә. Аңлыйсыңмы син аны, Фәйрүзә? Нигә алдың син ул игенне? Бәрәңгең бар идеме? Булмаса колхоздан сора, безгә кил. Җыеп бирә идек бит без сиңа шул игенне. Аштан үтермәс идек бит синең балаларыңны. Намысың кайда булды синең, Фәйрүзә? Син минем намысыма кагылма. Син тамагың тук. Әтиң председатель чакта малны җыеп калдырды. Син ятим балалар тәрбияләмисең Ләйсән. Минең балам бомба астында калды фронтта. Юк Ләйсән. Мин үлгәннәр турында түгел, мин тиреләрне үтермәскә иде дим. Җем белән бит син туттың мине. Иген синдә, син мине харап ит аласың. Син мине коткара да аласың Ләйсән. Йөрәгең ташка үрелдеме Ләйсән синең? Әллә көнчеллек хисләре йөрәгеңдәге барлык изге хисләрне шуеп ыргыттымы? Көнләшәсең, үч аласың син миннән Ләйсән. Булатыңны яратканым өчен үч аласың.
Жетер Фейруза. Бар шық. Ярый. Утырт мені түрмеге. Тик. Етем балалар мұның үшін сені бір қашанда ғафу етмесілер. Шуны ұнытма. Аларны мин үзем тәрбияләрмен. Әмма ашлык урлап түгел. Бел шуны. Бар. Ярый. Қуата тұтынасың қызым. Туйып секіргеннен ұрамаған бит ул арышны. Ей әни, фронтта аннан да авыррак бит. Қиын балам, білем. Собан тойы түгел, соғыш бит. Утыр әлі, аша тамағыңа, утыр. Ей, тамаққа аш та бармы әни? Халық, бик ауырлық білән күн ите. Бүтін ауырлық. Қатын қыз желкесіне түсті. Трактор yok. Жигерге ат yok. Халық бары бір ішлей балам. Қу урағы білән, урақ уралар. Сыйыр жігіп, собан сүрәбіз. Күзге қараңғыда, күзге пысырақта, билден батып, колхоз бәрәңгісін шығарабыз. Шулы Фейрузәді атта ешлі бит. Ике ятим тәрбиәли. Өзінікілерді түгіл балам. Мұның үшін медаль берерлік аңа. Минем келәтемә кергән булса, әни сүздә башкаша булыр иде. Минекенә түгел, колхозның мөлкәтенә кул сузган бит ул. Минем йөрәгем таш түгел, әни, аңлыйм. Кичерер идем, башкалар ни дияр? Фейрузәне кичерәсез, ә без анан киммени дисәләр. Заманасы шундый бит, әнием. Каты бәгырле булырга туры килә миңа. Йомшак бәгырле булырга минең хакым юк, әнием. Соң Фейрузәнең урыны да үзем барып басыйммы инде, әни, хөкем каршысына. Эй, сен, бәгыры, зинһар харап итмә мине. Судка бирмә, балалар хакына, ятимнәр хакына. Тор, түбәнсенмә, Фейрузә. Син бит горур булай белә идең. Шул горурлыгың өчен мин сине ихтирам итә идем. Ә нигә син шул кадәр түбән төштең, Фейрузәкәем? Үлгәндә дә бит горур үлә белергә кирәк. Ә син? Әллә ни эшләдем мин Ләйсәнкәем. Кичер мине, зинһар өчен кичер, үз-үземне танымыйм. Ярый, Фейрузә. Судка бирмәбез. Колхоз белән бергә җыелышып, халык белән бергә хәл итербез. Әмма ләкин язасыз калдыра алмыйбыз, син шуны бел. Рәхмәт, Ләйсә. Рәхмәт, зур итеп рәхмәт. Ей замана, ей замана. Bütün ağırlık kadın kız ilkesinde bit. Кайгырма әле, әни, кайгырма. Җиңеп чыгарбыз. Фронтта да җиңел түгелдер. Койшан гына шул Гитлер Мальгунның муенын бурырлар икән, ә? Кичә председательне дә сугышка алып киттеләр. Колхозны җитәкләрлек иратта калмады бит, балам. Табылыр, әнием, табылыр. Безнең халык авырлыкка бирешә торганнардан түгел бит. Кайгырма, әнием, йөреп чыгырбыз әле, кайгырма. Балам, утыр аша бак әле. Мин күршегә тияләргә кереп чыгыйм. Күрше белән икәүләп шигендер җирен бергә эшкәртергә булдык. Без бит әхирәтләр. Аша бак, аша. Эй, тамакка аш та бармый. Нинди тыныш, тыныш монда. Әйтерсең дә әллә кайда сугыш та бармый. Меңәрләп солдатлар да үлми. Тегендә сугышта тыныш тормыш төш кенә кебек иде. Ә монда сугыш төш кебек.
Әлі де аның тауышын ишетем. Юк, мында қалырға ярамай кішілер янына. Кішілер янына шығырға керек. Кірге ярымы? Не, кірге жаны рұқсат сұрап тұрмайлар. Самы қыш, самы балбал, самы сабан тұрғайы. Нинде бейрем ұлтағын. Президенттің сыйлады. Мен кеткенде халық қаңғырып, елап қалмасын деп, шаттанып қалсын деп, шерпадан ора қалдырды. Нинде ақшаға тағын. Колхоз ақшасынан түгіл енді өз есебін алдырды. Сенің көтірге түзімлігің жетмәні бет енді. Қая мені түзімін жеттен енді. Колхозға сені қалдырам деп еді, председатель етіпті. Сен председатель болса, мен шитабат болам. Екеу бірге ішлерміз. Шаяр мәлі Кәшәф абай, шаяр атырған вақытлар ұзған. Биллахи өзім тәқдим еттім сені кандидатурың ләсен бақырып. Өреттен бітмей сені. Бар, салқын су білән юғынып кір, бар. Үзіні бәреттен бей сені ләсен бақырың. Келәлі бір үзіні әбитіп қарималы. Мә, мұны әбитәсен келмей ме? Ләсен бақырың біреуді көрмей бет, келә бітәмәс үзіні. Биттәні мен аны шаяға деп тұрсам. Қабақат, сен шулайды Протовичкаларға Отамай! Бар әлі кет Отамай! Әбі сені өзіңіне телефонға жерге тапсам. Нәрсе сөйлейсің сен? Әдізі ептәсің арыш ұрлап тұтылды бейт. Сен ол арышты яшырып қойсың. Сен бит алып деген сен етке бұлышық етесің. Сен мені мұна ойлап сираш, мені Кәшәф дейлер. Фейрузаның хәлін аны идара хәл итәшәк. Ә мұна сеңе келгенде, мен сенің хәліңді бүгін үк хәл итәшәкмін. Бұл қыланышларымды яшырып қалдыр алмайым мен. Бүгін үк фронтқа азатам мен сені. Ой, Фәдіза бағыным. Мен яңғыны шығыстадым шекелі ол. Ғафу ет мені, еме башқалай айтмаспын. Сен менің білән шаярыға еттің мұны, Фронтовичка білән мі? Юғалы алы күзімді, Ләсен юға! бағыным башқалай айтсам, ғафу ет мені, еме. Симіріп секірәмә. Қызым, ол Кәшмиға нәрсе болған ол? Үсі табаға басқан пісі кебік шығып ышқынды мұндан? Бастырымын әлі мен аны ісі табаға. Бүгін өзін фронтқа азатам мен аны. Семіріп секіреш олай. О, колхозда бір өзігіне қалғаш. Қарайлы қызым, еші жетмәсе, қатының айырып береді ол. Бей, қатынында айырып еремені әлі ол ишітмәген едім. Жетер, көп секірі алмас. Дары исін иснап қайтсын әлі. Неге? Оңа да повестка бар ма не? Колхозда исап-қисапқа онан ұста кіші yok еді балам. Табылыр әнейім, табылыр. Исап-қисап үшін аның қатын қызда болдыра, аның үшін миықлы болу керек мей. Дейсен, Кәшәфті соғышқа затасың мұны енді. Бей, ненде қағар отағын? Кәшәфті қырықта елап отыра. Нешлеп шындай қансыз кішіге әвірілдің сен әйсен? Үйрегіңіз дош мәлі? Сенің үйрегің мұла не ауырта? Неге әрнемәсін? Сен аз мы көп ербілен ешеп қолдың? Кіші нақақ сөз сөйлеймі дейсің? Демек, Кәшәф білән бұталуың дұрыс болып шығаса кені? Сөйлесінлер, бірсіннен де қорқмайым. Кәшәф білән еріп, ишітмәсәң ишіт. Сен ушаласың, бұлатың білән болмауың үшін, ерсіз қалуың үшін. Мә, іш. тынышландың мы? Yüreksiz kişisindeysen. Бишәлі кіші бит ол кәшәфім. Азы оның соңғы шиген әжейді бишәсінде айырып йөрей бит ол, Мансурыңның күзләрін әнішіп қарарсың, нәрсе айтерсің сен Сәкин әкейім. Мансур бит минем арттан түгіл сенің артыңдан йөрді. Исән сау әйләніп қайтса да бізге қарар дейсің ме? Түкірді. Ол қайтқанша еш қызлар өлгірәшәк. Бізге ерсіз бишәләргә ağızları yılmayıp qarağan içində sügəşəklər, yamaq sözlər də etəşəklər. Нәрсе сөйлейсің сен Сәкин әкейім? Соңғы икмәгіңді ауызыңдан тартып алып солдатларға берген үшін кім сенің намысыңнан күлірге батыршылық етсін?
Соңғы сарығыңды да бит сен шул танкешләргә тип бирдең. Кем көлсен синән Сәкинәкәем, нәрсә сөйлисең син? Ә кәшәфеңә килгәндә, аның белән мавыгып йөрүеңне хупламыйм. Юк. Син аны кызганасың. Ә бүген килеп ул миңа кул сузмакчы булды бит. Кызганасың син аны, Сәкинә. Синде дә тол хатын язмышы көтә бит. Син дә яшьли ерсез калдың. Я? Нәрсә булды? Авызыңдан ел алсын, ел. Рәнҗимә миңа Ләйсән. Атна буе сер сакладым. Силсәвит тә әйтмәскә кушкан иде. Булат. Я, Сәкинә. Кичер мине, Ләйсән. Әйтеп бетер инде, Сәкинә. Начар кешемен мин, Ләйсән. Булатның һәлак булуы турасында әйтмәсмен дигән идем. Миңа гына авыр булмасын, синең дә йөрәгеңне җәрәхәтлим дип әйттем. Кичер мине, Ләйсән. Сәкинә. Булат. Әни! Булатымыз юк, әни! Аруланасыңмы, кызым? Әни, мин саташтыңмы? Саташтың, балам. Көне буе саташтың. Маңгайыңа салкын су гына куеп тордым, балам. Әни. Ярый әле син бар дөньяда, әнием минем. Балам, эпе торып карыйсыңмы? Кичә президенты сугышка киткәндә кирип чыккан иде. Аның белән районнан да кеше бар иде. Кызым, Ялгызымны гына калдыр әле, әнием. юк, кызым, калдырмыйм ялгызыңны гына. Тагы саташа башлыйсың. Булатны кайда куйдың, әнием? Нинди Булатны? Аның портретін дим. Ә, Ал урынына элеп куй әле, әни. ярар, балам, ярар. Ярар. Булдымы, кызым? Рәхмәт, әни. Башкача аны урынынан алмаям, әнием. Ярар, балам, ярар. Assalamualaikum. Gelmişsiniz. Eydük, hadi, eydi. Ut turda, ut. İnsanlar misiniz? Әйдә, бабай, әйдә, турдан ошапмы? Ara, Kızım gına mına sırhap dur, hadi. Otur, eydi, otur. ağırıp gitti mi ne versen kızım? Орылана мин дә, бабаем. Хәзер торам мин. Yallah. Sen kilin. Seyahatilimizi uzattık. İken yemin yürüp kaçsan indi. Ey, şol Gitler mağulüne. Şunun arkasında köp mü yerler soğuşka kitip etti. Hayırlıga mısın indi, hadi. Yarar kilin. Ana Moskova'ya kilip gitken şeyden bizim yigitler dolan sındırdılar bir derler. Görürüz Allah işte. Tamam. Гаят каты булды Мәскәү янындагы сугышлар, бабаем. Мәхшәр, кыйммәткә төште безгә бу җиңү. Бик күпләр мәңгелеккә ятып калды Мәскәү янында. Ey rahmet kızım. Moskova'da bana soğuşta sinde başkın bir derler. İlli unutmazsın diye sen de bu batırlık arasında. Anam Hitler'de ikinciye uğramaz Moskova'ya. Vallahi işte yigitler, bizim soldatlar tutarız. Sırtını sındırırlar Allah'ım. Vallahi bize görürüz bana nasip olsa. Oy, bu kullanma kiyip algaç, 50 kilo yesem orgasında koyarsın bitsin. Ey, eytip duram indi. Kiyme şu soldat kiyimlerin deyip, tınlamay bit. Kirin, 50 yesen bu salat kiyimlerini salara irtere geldi. Bana soldat kiyimi ama kiyişip durar bir tane. Ondan halıkını da çıktın atasın. Şöyle durur muyum? Ey, әнием, тупассың дип әрли, каты бәгырләсең ди, бабай. Kartlar söyley tura. Yaşlar üzeriniken işley tura. Eydegiz eli. Şey işirge oturagız. Eydegiz. Sen kirin, dürüst. Eydegiz. Bana bir seyahatil gitkeş, halık söyleyip kıyıştık da. Bir seyahatil uğruna leysen saylağa gittik.
Қуат етіп мені жіберділер сойлап. Сізге жіберділер. Соғышта болған, отны суыны кешкен, коммунист. Қалқыз изектерге бір ұлғына лайықлы. Бабай, хушымны аласың бит, ә? Әйдә, отырығыз әлі, отырып сөйләшик әлі, әйдәгіз әлі. Отырып шәй ертінде сөйләшик. Әйдә, әйдә. Әни, бабай, мен яңғыдан фронтқа кетерге болдым бит әлі. Не дигәнең бу, кызым? Ни эшлисең син? Ие, шулай әни. Холқымны беләсең, улымның, Булатымның тереме юк микәнен белмей торып, монда тыныш кына яши алмыйм мин, әни, бабай. Үлсә кабере булыр, каберем булса да күреп кайтырмын. Ну, етік, изге. Ну, бір неге гына беріліп, Алла сүннетіңна керек. Өзіңе гына ойларға ярамай. Ауыр уақытта ауырын ташлап кету, ол хаят білен бір бола бит. Бабайым дұрыс әйтә, кызым. Бик ауыр вакытта авылны ташлап кету дөрес булмас, кызым. Сугышның каты вакытларында катнаштың бит инде. Үзең яраланып кайтып өлгермәдең. Әтиең китте, кулына корал алды. Булатың шунда ятып калды. Bir гаиләдән ничә кеше? Кичә район секретары Гәрәевгә кирип чыккан иде. Син шәбәгәш тагын керәм диде. Ул да халык сүзен хуплый балам. Соң бабай, әни, аңлагысы мине. Мин бит әни кеше. Улымның тереме әллә үлеме икәнен белергә хаклымындыр бит. Улым туган Бетсанчас янындагы авылда булырмын. Эзләрмен, сорашырмын, табырмын. Улыңны лейсән кызым бергәләп җитәрбез. Райкомга язырбыз, алар да киләр, тиешле урынга хәбәр итеп карарлар. Мана Булатның нәрсә кей? Халык сорый бит балам. Халык сорагач ничек син кире калгансың? Колхозны җитәклегә син кирәк. Халык сиңа ышана. Бабайым, олы башын кеше итеп килгән балам. Эй, әнием, бабайым, гафу итегез инде мине. Шул саклысын уйлап җиткермәгәнмен. Улымны югалту кайгысы аңымны томалаган. Нишлем инде? Улым тере булса, гафу итәр миде? Бабай, олы башымны кеше итеп килүеңә зур рәхмәт сиңә. Ярый, мин риза. Мана рәхмәт кызым. Ярар, кичкә сыйлыш була. Киләләсеңме? Килермен, бабайым, килермен. Кичкә кадәр саулашып. Ярар, әти, рәхмәт зур итеп. Изгелегеңне гомердә дә онытма. Рәхмәт. Менә Булатым, туйганчы еларга да бирмиләр. Син дә кайтмадың, ә мин сине көтәм. Һәр вакыт көтәчәкмен, мәңге көтәчәкмен, Булатым. Бей, әллә каш була инде. Кәшәфетти! Сәлам, Зөләйха бай. Исәнме? Шәп. Тик кына аяклыгына агасыя калсып кайттым әле. Үземнеке дибисенендә ятып калды. Каһарым. Сызланасыңдыр инде мискенем. Сыздан мин да ул. Тик өйләнеп китеп кенә булмый һаман. Кай вакытта аяк астары кыстып китә торнап булмый. Түзеп кенә Ходай булмый. түземлек бирсен инде. Утыр. Олгайгансың. Үзгәреп киткәнсең әле. Үзгәрүем бик үзгәрмәгәндер инде ул. Иншалла вакыт үтеп китте бит. 43 елына киткәнем, 46 елда гына кайттым. Сугыш биткәнгә дә хәзер 1 ел була бит. Шулай шул. Сине югалтып та биткән идек. Солдатлар көндә диярлек кайта да ул. Мансурда кайтып
bilen tuğan. Koytalar, soldatlar koytalar. Gitkende tüyelişip gitkenler idi maşinaga. Hazır birem serem koytalar. Kişilerden kütür kişileri var. Hatmullada. Bundan da ulu haberi kelgen idi. Kişe koydup düştü. Biz de kiyevne. Kız da koş gide biz de bit. Ulu haberi kilse de. Tulay. Ama miniki kütmegen bit. Şulara gitti şul. Kiyevge çıktı. Ansına özün gayipliyindi. Gitkende bit. Oyurup gittim. Oyurmagan imde o sokuş yapay. Şuraya girip çıktı indi. Soğuşta hot attığına hot yazdım. Cevap yapmadı. Başın isen bulsa. Bir şeylerden de kup. Sokuş yapay. Pilelerini söyle bal. Sokuş yapay onları betmeyinizi. Uzbisan ediyor. Tavuğusu bit indi o. Şulay. Halay tüzümlük versin özüne. Era sokuş yapay bir söylep kına kuzgalayım alı. Tuttum bir şey işir biz. Şey işip durmaz mı ne? Indi. Oy tabii ciddi. Bunlar sokuş yapay kişkine gana bulak. Rahmet indi. Yok. Leysen yaratmayı böyle kalganı. Yok. Kurukma sokuş yapay. Soğuşka gitkende Allah bilsem eytem sokuş yapayga bulak olur mu deyip niyet etken idim. Rahmet indi Keşefettin. İyilik kur. Karalı Keşefettin. Tigiley bolay mimi severi tugul mü? Sen nasıl Züleyha yapay? Min ondiga kulum var mı bit? Leysen karindaşka rahmet. Gömürlükke okulga oturttu ol beni. Şunlat da özgergensin. Keşefettin. Sulay. Leysen kalkımda hazır kim bulup işli hazır? Leysen hazır kalkızda partoruk bulup işli. Kolxuzçular jiberesi kilmegen idi de presidentlikten. Uzunlu kıştı. Kolxuzga da irat kolu gerekti. Sulay. Kalkızga sıdıklı irat kolu gerek şol. Mansur qaytıp bir kişe bitti. Sulay. Ey Allah. Şamil oğlum. Sarıklarını gına kırtarlı abzarga. Ey balam. Şamil degeni kim ol bana tağın? Tege merhum Nurettin bilen Saniye merhumlarının öksüz yetim balaları üstüler indi. Kızı şehirde okup biri teknikumda, ulu Şamil mektepte okup biri. Onlar nöbet Ferüze terbiyeleyip tuğur musun? Tege yılına oruç uğrap tutulgandan soň bütünley şehirge gitti bitu. Bolların özü bile olmadı mı ne? Leysen vermedi. Dürüst degen neyse. Dürüst ne deysin mi? Tege balasın yoğalkandan birli bir mıngsulanaydı, bir koygıraydı. Bu balalar bilen mağuğup ezilet tınışlana düştü. Neyse bizinin balası tabalmadı mı hemen? Yok şol yok. Tüsün de bilme, isimin de bilme. Nişik doğruğa gerek? Yara Züleyha yapay, biz hala kuzgaldım. Balası tabular İsa bolsun. Yara, İsa bolup duracak. Doğrusun, yara. Keşefettin, Ev. gelip yürü. Rahmet. Şeyini değişmedik. Eyvah kızım da. Koytalar, sapsaklar koytalar. Bey, beresini kırtı baktı. Ev balam. Rahmet yavru. Oşıktın mı balam? Asıktı. Otur. Hazır özüne koyduk birem. Ey balamını. Ay yardımcımız ne bizning? Ay yardımcımız ne? Ay mana. Kumaş. Ne ol? Men oşa. Aney, Ev. Koydun mu kızım? koyttum. Uf, üstümden dağ taş düşkendey buldu aneyim. Tapşırdın maşinerinle. İyi, tapşırıp bittim.
Mansur işken ıhlap tutulmaksa yani. Sen de naşar işlemedin kızım. Bir kim de senin naşar işlegeni beytmez. 3 gün yol verege oylagan idi. Olmadım. Çeşu'nun en kızgan meli bir gün bulsalı yol yıkıp koyup kaytardı eli meni. Dürüst işlegen. Batırga da yol gerek. Maşina da vatılar. Sen bit maşina tügül. İyi şul iyi. Bey! Oğlum, sen de idemini yeli o. Oşuktan vatı kaçabalsın, oşasın. Eni? Evet. İdele munça yakıp alayım hali. Anan, tigi sağıtınдағы saklanmayım ol. Мен аны босқа түшіріп қойған едім қызым. Qarali, 1-2-3 güne dusumdu şoqırıp alayım degen idim. Bugün beyram itemiz eniyim. Sekineni şoqırımın, ol garmunda oynar, men rahatlanıp deyirmin eniyim. Білген кебек, мұншаға кеше өк су ташып қойған едім қызым. Яра, мен қазір мұншаны яғып жіберем. Бар iler, бар. Ulu, gel hele munda, gel. İkavlep siyleşip alıp, gel hele, otur Allah'ıma, gel. Şunan, bugün kaylarda yeridin oğlum? Малайлар белән балык каптырды. Oho, күп tuttun musun? Бер табалык тотып алып кайттым. Хәзер алабуга шәбеләргә ал, әни. Кармакны салып кына өлгер. Алабуга хап каба да ята. Шәмләп кына өлгер. Марат, бүген бер шортан тоттым. Буна шундый сорлыкта. Ben kaydan gittim. Малайлар белән тагын балыкка барырга сөйләшкәнек. Шелава әзерләйм, кичен шәбеләргә ал, әни. Yar indi, bar oğlum, bar. Dik bata kurma indi, yemi oğlum, kayın. Батты ди. Әллә мин бәләкәй малайма шул хәтле. Yar indi, bar oğlum, kayın, bar. Ben, öydük sakine. Öyle birisine konukka varıga yürüsün mü? Seni sağınıp geldim Leysekeyim. Be, günde konuşup durabız bit. Ol işte bit, ile görüşmeye 5 buldu. İlk deydi boş. Ey Sekine. Bilgen kıvık kirgensin hele Sekine keyim. Bugün beyram itebizin alay. Ut algaç da garmonunu alıp bizge gelirsin ya. Öyle biraz şartların var mı? Şimdi Mansur'a tapşırdım bitmeyin. Öyle kışa brigadir bulup kalasın mı? Soqqına yukarı al partor kamzam. İşte tapşırdım degeçtiğinde bütünle boşağansın iken deysem, hemen şol türe bulup kalasın iken. Ey, qamatını salırga irterek hele Sekine keyim. Eli iş köp bit eli, iş muyundan. Bugün sizdin mi? Mansur Miya göz taşlap koyğaladı. Ko'rdim, Sekine keyim. Bik sirli itip qaraydı hele o'zingga. Şu vakitte yürekim nişik demleyip sızlağını bilsen, o'zi şunday rahat. Ey, xayrligagina bo'lsin endi Sekine keyim. Şuga ko'ra şulaytib kiyinib, yasanib olgansingdir dedim. İyi şu, eski mıska kiyip ko'rinib bo'lmaydi endi. Ey, şulay ko'proq kiyinib, yasanib, buyringga tayanib yurali. Bik tez ixtiyoringlar o'zingga. Dürüst aytasın Leysen keyim. Eski mıska kiyip ko'p yerdik, hozir kiyinib, bizanib, yürüge de bak. Ey, endi Sekine keyim, şu ishga da hali shulaytib yuraylik, kiyinib, yasanib, bizanib, tuzanib. Anın nişik sağılganını bilsen, anın ortından izlep getirişaklarım da ko'p buldu. Keşefingning ortinanmi? Ya endi illa qo'shan bo'lgan hollarni esga tushirasan. Yarar. Ey, yo'qqa ketmagansiz deb o'ylab turam hali oning ortinan. Tiginda frontda ko'tarib olirlar edi o'zingni. Bek ko'ngilli прогулка bo'lar edi senga Sekine keyim. Ey, kishi yurmagan yer tugildirar. Sen sığan yerda men de sığar edim. Yara Sekine, shu bir qotliliging uchun yaratam bit endi men seni. Shu qatlim yaratam o'zingni bilsang ekan. Tek meni to'yingga chaqirganim payimdi. Eng turdagi o'rin seniki, seni unuta bilamsan. Yara men kelsam, sog' bo'libdi, kechga kelarman. Agar Mansur bilan kelsin, Ketali, yo'larlanma. Iratlarni chaqirmadim men. Tek xotin-qizlar bilan o'tiraman. Yara o'zim kelarman. Kızım, мұншаны яғып жібердім.
Sen iптәшләреңне җыям дип әйткән идең. Берәр нәрсә әзерлимәле мин балам. Ярый, әни ярдәм итим әллә? Юк, юк балам. Ял ит бүген, ял. Үзем эшлим, басыңда, үзем эшлим. Gidiyorsunmu? Yalıktı bulamaysan. Bey Mansur, әйдә, түрдән уз. Менә рәхәтләнеп ял итеп утырам әле, Мансур. Син биргән 3 көн ялны алмаганыма үкенеп бетә алмыйм әле. Әлегә дә соң түгел, 3 көнгә, 3 елга 3 көндә соң түгел. Эй, шаяртам гына инде, Мансур. Шәшүне генә тамамлыйк та. Шәшүдән соң утау җитә, утаудан соң пешәр өсте җитә, аннан соң башкалары. Авылда бит инде тавык шүпрәсе эш битерлек түгел, үзең беләсең. Шулай. Әйдә ле сәйшеп алыйк. Әйдә. Юк, şeysiz генә сөйләшеп утырып алыйк әле. Алайса утыр әйдә, утыр. Райсовет председателе килгән дигән иде бүген. Эш турында бүген мисия бер сүз дә сөйләмәсмен. Алайса әйдә табигать турында сөйләшик. Бей, парадка чыкканга орден медальларыңды тагып алгансың. Әллә берәйсенә өйләнергә самалыйсыңмы әллә? Синең әүлиялыгың бар Ләйсән. Алла кайдан белеп торасың? Сугышны тамамлап кайттык инде. Үзебезнең шәхси тормыш турында уйларга вакыт җитте. Сер булмаса кемгә күз салдың? Сиңа Ләйсән, башка бер кемгә дә күз салырлык кешем калмады минем. Мансур, уйнап сөйләсәң дә уйлап сөйлә әле. Сүзне уратып баштарга иде, башка якка үзең бардың бит. Уйнап сөйләшү шаклар безнең узган инде Ләйсән. Бала шаклар артта калды. Фронттан кайтканнар Фронттан кайттым әле мин. Сиңа өйләнергә дип кайттым. Кире какма инде сүзләремне. Менә дигән кызлар бар бит, Мансур. Артыңдан тилмереп йөрүчеләр бар бит. Юк, Ләйсән, синнән башка бер кемгә дә күзем төшми минем. Йөрәгемнән башка кешегә урыным юк минем. Йөрәгеңдән йолкып ташла әле, Мансур, мине. Йолкып ташлар идем дә, тамырланып үскән шул. Юк, Мансур, тоз салмай минем йөрәгемә. Аның ярасыннан әле булса ла кан саркый, Мансур. Гомерең буе ялгыз яшәмәссең бит мин, Ләйсән. Мин ялгыз түгелмен, Мансур. Минем булатым бар. Мин аны көтәм. Үлгәннәр кире кайтмый ул, Ләйсән. Юк, үлмәгән ул Булат. Башкалар өчен үлсә дә минем өчен үлмәгән ул Булат. Мин аны ханымтына хыянат итә алмыйм. Тик ага гына вәгъдә бирдем, аны гына көтәчәкмен. Ләйсән. Гафу ит. Сине ачуландырган булсам, гафу ит мине. Әгәр мине Мансур шак кына ихтирам итсәң, башкасы, мине. Башкасы. Исәнме, Мансур? Бик эреләнеп кайткансың диләр, шул дөресме? Бардыр инде Сәкинә. Халык сөйәрсә хак сөйли диләр бит ул. Сәламгә каршы сәлам да бирмисең, танауны шимисең микән? Танауны шию гына түгел, көндә аны сугып төшереп кенә торалар бездә. Хәтта орден медальләр дә ярдәм итмәй, шул. Буең җитмәстәгә үрелгәнсеңдер. Яшьли сөйгән ярыгын ташласаң шулай була ул. Кемне күзуңда тотуың синең, Сәкинәкәй, кара күзкәй? Мин булсам ни эшләрсең? Шаян кызыкай Сәкинә. Яратам мин шаян кешеләрне. Минем нәрсә әйтергә теләмәвемне аңламаган була. Яратам сине, Сәкинә, дигән сүзләреңне оныттыңмы ни? Кайчан булды әле ул бу хәл? Булат белән Ләйсән өйләнешкәч, эшкән идең. Мине озатып куйдың, шашып гармун уйнадың. Шуннан соң сурып үптең, шунда әйттең. Тиле шаклар бар иде бит инде ул, Сәкинә. Ул шаклар күптән инде артта калган, унутылган. Нигә бу егетләр шундый кыска койрыклы булалар икән? Кызларның башын әйләндерәләр дә, тиле яшьлеккә сылтыйлар да куялар. Нигә шулай була икән? Син берәүне яратасың, ә ул икенчене. Мин дә тап шулай уйлыйм шул, Сәкинә.
Niye şulay iken o Sekine? Sorağa cevap versen iken. Cevap versem ne işlersin? Tuyunda bir tuyganşı bir yer idim. Yarar, bugünge hoş. Sağ olup durunuz. Yüreksiz. Emin matır kulmagimni kiygen bulan. Mine o günler, tilike kuk kangıra biri turgan günler kelip de jitti. Miskinim minim, biz yetimler senin bilen sabayım. Nişep min yetim bolayım de. Benim eniyim var. Nindi yani bulsun o sana? Yetim balası. Mine enileysen kiyova çıksa, bütün de yok yetim kalasın. Mini kangıra verirsin. Bakıtsızlar biz senin bilen sabayım. Улым, балыққа кетмедің ме не? Anne. Нәрсе болды, улым? Sen kiyovga çıkasın mı? Yok, нәрсе сөйлейсің сен, улым, нәрсе сөйлейсің? Kiyovga çıkma anne. Yok, улықайымны менім. Нишләп кенә мен сені ятим қалдыра болайым? Шықмайым мен кияуға, шықмайым, улықайым. Ettim mi seni alsak bir tanesini? Kızı aldın, bulganasın falan. Bey soban tuyu günde bize meğersini. Ana oraya, mintelik boşuna kantaydı olsun. Başlansın, miye prezidyumda oturğamı ne? Miye mitingisi buldu hani, bulmadı ne? Miye soban tuyu kıymet? Şulay şol. Bugün bir traktöristlerin bıraklılar değil. Etken de traktör istasyonunda yürüdü bu. Bule kenerse verirlerdi. İşitmedin mi? Yok. Ede barıp gidi geldi yakka. Kullarım kilişli tıkılgen mi? Şu alır jiri yok mu? Pakça bir şeyler şıkırıydı. Ufanın bir uzak pazarından siz tanım bana diken satıp aldım. Olay degende nerse verirler eken? Patifona bozuk. Patifon yok deyip şirttirip koyarlar mı? Ay bir şey diysen de bir şey ne başında. Elle bıraklılar, elle yok. Шәшүдә яхшы күрсәткечләргә Ana, өләшкәне өчен тракторист Кәшфулла Байбулатовна Senin isim ışıktı mı? Eyle yürü. Ede barıp gidi geldi. Senin isim ışıktı. Eyle dizine. Tabii ben ayağa ortada. Eyle Feyruze indi. Зөлхиҗә апай, мин шул. Seni yoğaltıp bitken edik bil. Sağ olasызмы? Gitkenine nice yıllar var indi. 43-нче елны киткән идем. Быел бит инде 56-нчы ел, 13 ел үткән Зөлхиҗә апай. 13 yıl değil, Sağınmadım da mı? Зөлхиҗә апай, сагынмаган кайда инде ул, сагындым. Эшем дә әйбәт иде. Штукатур булып урнашкан идем. Акчаны да мулала идем. Тик жан гына тыныч түгел, авылга тарта. Şulay. Колхозда елдан ел байый дигән сүзләр килеп кенә тора. Шуңа отпуска алдым да кайтып килешем әле, кайтыйм мин әйтәм, сөйләшим, кабул итсәләр. Әйе, шулай. Колхоз yıl bayıганнан байый, yıldan yıl байый gitken kişiler de kayta başladı. Ya öpkeleme. Seni aytığım tügül. Senin gittiğinin sebebi ikinci bit balam. Koy teybe, koy. Яңа клуб та салгансыгыз икән. Kulturu sarayı, yanına kızlar olmagaçlar oturttular. Kızlar бакчасы дип атадылар. Зөлхиҗә апай, Ләйсәннең барлык теләкләре дә кабул булган икән булай булгач. Olay gana дейсеңме? Oğlumuzga elektrik kirdi. Kereşinden kutuldık, Allah'a şükür. Ol oңашына elektrik bilen jıyabız. Bokşada elektrik. İşleri жиңелейди. Бүген сабан тойма әле Зөлхиҗә апай? Шешу бітті. Бейрем bizde. Мына син дә кайткансың. Ялгызсыңмы? Тормыштасыңмы? Зөлхиҗә апай. Иртә уңмаган кич уңмас, кич уңмаган һич уңмас дип белми әйтмәгәннәрдер инде ул. Тормышка чыккан идем дә уңмадым. Olamalar hazır irler, olamalar.
Аздылар, bütünlüğü azdılar. Yok, Zülfüce apay, iş anda tuge. İrim eybet idi mine. Mühabbetimiz bulmagandır. Bulatның әйткен сүзләре хәтеремдә. Мөхәббәтсез өйләнешеп, гомер буе җәфаланучылар әзмени дигән иде. Мин дә шулар кебек җәфаланырга теләмәдем, Зөлхиҗә апай. Onun da нәрсәдер уйный башладылар. Әйдә бар. Әйдә, кол. Кунак булырсың, әйдә балам, әйдә. Санияны урладылар! Санияны урладылар! Санияны урладылар! Ana Gayfullah kızı Saniye'ni uğurlaganlardı bit. Tutara gene gide. Yürümü? Uğurlasalar bir geybet bular. Birovga şimdi paçut ko'rsatilgan. Şatlanırga kadar gerek. O degan birer murt ozgındır, birasi murt küçülegendir, kayan birasi kalani. Shavkatmi? Bular birovni bir degan malari yo'q. Ko'pdan suylashib qo'yganlar. 3 oy endi suratib yuring. Әтисігіне бермеген бола. Янасаның қызы радикал хуш шығамы. Фәләнді түгі. Санияның үшін үзіліп тұра. Ну, бише дейсен да бише қоя барсын да біліп біткенсің сен аны. Шының ішінде мен бише бет ертугіл. Сені де yoqda Saniya bizde kullanады. Şunda aytты. Мына патефон берулері шәп болды әлі. Әлі қойда менің тілегімді біліп тұрғанда. Өзің әйтмешті, Мансурда менің тілегімді біліп, биыл 2 жылға бірер мотоциклға бұлақ нәрсе орар еді бітті мені. İmansız, tıptır zəkirlər kelib жетті. Ну, бише, патефон алып берген бұламын сені тағын. Alıp verirsin kalkuz bula gitmese. Былтырдан берлі. Патефон деп сұрап жүрдім. Ну, бише. Патефон деп үлдейінді. Не қызығын табадыр шының? Yüreğim dertli bit benim. Şuna sırayım da. Hatın kişiye garmon kelişmedi deyip garmonumunu sattırdım. Eller gürgende. Üreli, yünsüz. Келгенде қапшығында түгілгенде. Мына тегізләштік. Миңа? Өз пайыны іштің жетіп тұрыр. Бише. Күреш бәлгенде, күреш! Әйді бише, анағында күреш башлаған, миңа да мұр біраз сарық берерлер. Отыр, yürüme. Mine kışın жетмегенде батырлар белән көрәшергә телисеңме? Гомерең белән бәхилләшергә телисеңме? Мин үлгәннән кешегә бер дисем әллә. Кеше кәмемәс, мин ирсез калырмын. Аннан соң тагын күп безләргә кирәк. Әллә табыла, әллә юк әле. Шуның өчен дә минем кадерем не белсин? Кадерне белмисең бит. Миңа исерек ир кирәкме, айнык ир кирәк. Исерек бүкән күк яткан ирдән нинди рәт чыксын инде. Сиңа рәт табысын, ир табысын. Бүген сабан түби. Кәмне булсын. Батырга да ял кирәк әзрәк кына. Кәмне булсын табыннар. Исәнме, Мансур? Отыр, безнең сыйдан авыз ий. Бар күгәшендә кебек утырасыз бит. Безнең сыйдан авыз ий утырмыдыр. Ну, патефон шапмы Сәкинә? Теләгәне булды инде. Минем бишәнең бит әүлияне галәбәтләре бар аның. Киләсен сабан түлә миннән костюм шалбар белән бүләкләр дигән төш күргән. Анысы бездән калмас. Уборкада шап эшләгәне өчен костюмын да табарбыз. Senin için bu şeytan sonu en temlisini hazırladım Mansur. Dürü şimdi salgaç tamam bir stakına salayım da nişe bağlatıp bana oturasın hani. Niye bir ögüne salayım deyip? İki salam, üç öyle pişirbiz. Hazırki zamanlarda hatınlarga hürriyet bit. Anısı da dürü şu. Әйдә, сәкештірімі şu күңеллі. Mansur, eyde bizden orta kalmıyor.
Менә бу тавык буты сиңа. Мансур, Миңа бәләкәйме? монсы сиңа. Рәхмәт. Һаман өйдән ни йөрисең, Мансур? Бәй, үзең бит миңа чыкмадың. Үзең алмадың да мине. Хатын мине мыскыр итеп отырма инде. Эй, көйләнмә инде, яшь чакта китмәгәнне, җилкәң нык булсын. Әкәме. Шулай Сәкинә, кәрфеңе җилкә нык уланың. Быел бер үзе 2 кеше урына эшләдек. Аягы шатан дип тормады. Алдыңгы тракторист булып китте әле ул. Булды. Президент үзе тракторда эшләгән бик алдап булмый шул хәзер. Биш карап тора. Шулаймы? Ярый, сыйгы өчен рәхмәт. Нигә уенга бармыйсыз? Моннан да яхшы күренә бит. Хәзер шәй мәҗлесе була, аннан соң мәйдә булыр. Әйдә хатын, барыйк әле. Шәйе сиңа дигәндәй, мәй миңа лагып торыр, Аллага шөкер. Әйдә. Монсын яхшы уйлап тапканнар. Патефонымны ал, онта күрмә. Шәп булды әле Үзәгемә үтер шушы патефоның менә. Сезне Шәп булды. Ал патефонны гына онта күрмә. Үзәгемә үтер шушы патефоның менә омырга. Яш кайында яфрак ярган икән. Куш кайынның сыңары урынына үсеп килгәнсең бит монда кайын. Кылас җәеп үсеп киләсең кайын. Сугыштан соңгы яшьләр кебек. Мин Булатка чыккан чакта ыштансыз йөргән малай шалайлар да хәзер егетләр, кызлар булып үсеп киткәннәр инде. Шушында без тәүге тапкыр Булатым белән очрашкан идек. Нигә монсы күрмәсен, кызым? Булатым искә төште әнием. Улымды да юксынам. Шул хәбәрен юксынам әнием, белсәң икән. Үлгән артыннан үлеп булмый, кызым. Мәрхүмнәрне искә алып, бәгыреңне телгәләмә, балам. Булатның үлүенә йөрәгем әле дә булса ышанмый минем әнием. Исән булса кайтыр иде. Көтмәдең түгел, көттең бит. Вакыт аккан су кебек ага. Вакыт белән бергә яшьлегең үтә, балам. Мансур уңган, акыллы егет. Әни, 10 ел инде синең ризалыгыңны көтеп йөри. Башка бер кемгә дә күз салмый. Биргәч Ходай бирә икән түземлек. Син дип üzülеп тора. ашыктырма инде әни, ашыктырмады. Картайганчы уйлыйсыңмы? Телеграмма юкмы әни? Юк, нинди телеграмма? Котяга хат язган идем әнием. Ни хаты хәбәре юк, әллә ул булмады инде, үзе дә килмәде. Киләм дигәч килер, балам. Сабыр бул. Килер, балам, көт. Ләйсән, кара әле мин кемне алып килдем. Фәйрүзә! Фәйрүзәкәем, һаман да элек кешәсең икән, бер дә үзгәрмәгәнсең бит син. Үзгәрмәй буламысың инде Ләйсән? Гомер үтә, картаябыз бит. Балалар үскәндер инде. Үстеләр, Фәйрүзә. Хәзер икесе дә шәһәрдә инде. Кайчандыр без шунда бергә җыелган идек бит, кызлар. Тик ул вакытта бу кайындың пары бар иде. Хәзер парсыз инде ул кайынкай. Хәтердә булмыймысың, истә. Мансур белән Булатны саташтырып йөри иде. Мин Булатның саф кичләреннән чыккан тойгыларына көлке катышкына карый идем бит. Үземнең шын тойгыларымны яшереп. Мансур да биек ярдан сикергән иде. Куй әле, Сәкинә. Искә төшермик әле үткәннәрне. Шул чакта ук сине яраткан бит ул. Син аның кадерен белмәгәнсең. Ир арыслан батыр бит ул. Күп мәмсынып йөрдем аның артыннан. Миңа язмады. Юк әле, юк, Сәкинә. Төшермик әле үткәннәрне. Искә. Кадерен белмисең син Мансурның. Минем күк чатан бозау белән үткәрәсең киләме гомереңнең калган көннәрен.
Тәубә деген Сәкине, не сөйлейсің сен? Үз иреңні құрламаса. Тыйма Фәрүзә, тыйма, сөйләсен. Үз күңелендә гырларны беш бушатсын. Дөрес сөйләсен Сәкинәм. Асуланма әйдә. Ашуланмады бұға, Кәшәф абый, ашуланма Сәкинәңә. Мин шатам. Еттірмәгілін үзіп алып қалды мені шушы аяғымны. Яс шағымда мин де батыр едім. Савантурарда мин де крашыр едім. Бұсау дейсің, бұзау дейсің мені. Сен көргенің бар ма менім? Көңіліме көп ме? Әртүлерім болғанын. Benim yüreğimdeki yaralarını sanağının var mı senin? Kimit benim yüreğime tağın bir yara saldın. Tövbe bu yaralar ne birden yaşırığı ağır bulur. Kişir meni Kaşar. Sen almagan bolsan, ömrüm belki yalğız ötken bulur idi. Sana rahmet etesi uğruna rencittim. Kişir meni zinhar. Kahar soğuş yalqını rencitip südete bugün. Kaşar canım. Yarı indi Сәкинә, җитәр, елама. Кәшәфең бит синең акыллы кеше, аңлар ул. Безгә бит бергә яшәргә әле Сәкинә. Бу сугыш кемнең генә күңеленә яра салмады. Инде сугыш үткәнгә ничә еллар үтте. Ул салган яралардан һаман саркып кан тама. Hadi Sakine dur. İki balamız var. Balalarını yatim etmeyik. Bizden başkalar da balalarını yatim ederler. Heyde Ferruza bizge fil de var. Bunak bulursan. Heyde. Bugün sabah dövmeyin. Leysen kişke bizge gelirsin. Belki yine tabın hazırlarlar. Yarı, barımın sen. Mansur'unu da alıp gel. Nasıl koydasın iken Leysen? Seni sağınıp zarağıp seni uyattırdın da Яшьлегемне искә төшереп монда килдем әле Мансур. Булат матур башлагыч берип китте шул. Исән булса икән ул Булат. Син дә колхозда күп көч салдың Ләйсән. Мактанышмый инде Мансур. Кайта килә дигәнең теге фронттар дустың түгелмесең? Шул үзе. Ничек әле эзләп таптың соң син? Мәскәүгә Верховный Совет сессиясына барганда, аның авылдашына тап булдым. Һич тә уйламаганда, көтмәгәндә. Шул аның адресын биреп торган иде. Мин аңа хат яздым. Үзеңне хат алдыңмы соң? Юк шул Мансур. Хаты да юк, үзе дә килмәне. Онытып та бетергәндер инде. Әллә күпме еллар узды бит инде сугыштан соң. Юк Ләйсән, фронттар дуслар онытылмый ул. Килер микән? Күңелемдә тыныч түгел. Ләйсән, синең белән сөйләшергә күптән уңайлы вакыт эзләп йөри идем. Игътибар итәсеңме, Мансур? Шишмәнең тавышында ниндидер бер гаҗәеп, тылсымлы көй яңгырагандай була. Ләйсән, башта Галимә белән Шамилне үстерәм дидең, үстердең, кеше иттең, аякка бастырдың. Яфраклар шаулый. Шул ук яфракларның шаулавында да шул ук тылсымлы көй ишетелгәндәй Мансур. Туйга барсы да әзер Ләйсән. Көттем, күп көттем. Сабырлыгым калмады инде хәзер. Яз артыннан, җәй артыннан җәй үтә. 10 елга 3 көндә соң түгел. Мансур, тагын да күпме көтергәсең? Мансур, мин бит сиңа көтергә кушмадым. Мин бит Булатымны көтәм. Аның алдында мин бит вәгъдә бирдем. Мин аның антына хыянат итә алмайым. Аны көтәчәкмен. Булаттың алдында синең намусың саф Ләйсән. Ул кайтмады. Гомер үтә Ләйсән. Аны көтә гомер үтә инде Ләйсән. Шыкмый Ләйсән. Аны көтәм бит мин Мансур, шыкмыйм мин сиңа.
Миңа булган хисләрең өчен, мине озак еллар көтеп йөргәнең өчен зур рәхмәт сиңа, Мансур. Тик мин сиңа вәгъдә бирә алмыйм, берниндәй дә вәгъдә бирә алмыйм, Мансурым. Мин Булатымны көтәргә вәгъдә бирдем. Аның антына хыянат итмәячәкмен. Гафу ит мине, Мансур. Шушында без тәүге тапкыр Булатым белән очрашкан идек. Аннан соң күпме еллар үтте. Ничә тапкыр яфраклар ярды агачлар, ничә тапкыр яфрак коелды. Ничә тапкыр инде кошлар бала очырды. Ә син кайтмадың, Булатым. Мин сине көттем, Булат. Тик сине генә көттем. Исән булсаң беләм кайтыр идең, ә син кайтмадың. Шушы ялгыз кайын ягымда мине ялгыз итеп калдырдың. Исән булган, хәбәрсез югалган солдатлар да кайтып бетте, ә син кайтмадың. Исән булсаң син дә кайтыр идең бит, Булатым. Ә мин беләм, Булат. Син мине эзләп җәһәннәмдән дә әллә кайдан юллар табыр идең, исән булсаң. Хәбәр итче, Булатым. Эндәшмисең. Исән булсаң хәбәр итәр идең, Булат. Ә мин бит барыбер сине көтәм. Мәңге көтәчәкмен, Булатым. Qonaqlar olib keldim әллә исән, таныйсыңмы? Катя! Катенька! Катенька! Сине югалткан идек бит, Кат, Люся. Синең әнең шушы инде Булат. Булат? Әйе. Кем? Синең улың буны Булат. Бәләкәй Булатым. Әтисенең васыятын үтәп, мин аңа аның исемен куштым. Үз улым кебек үстердем. Ул миңа әни диде. Улым, мына синең әниең, шын әниең, үз әниең. Әни! Булат, улыкайым. Люся, Люсенька, Әни! Люсенька. Бу мин. Враж алып киләм хәзер. Синең Катяң. Бу Люся. Тынышла. Мына күзләрен ачты әние. Исән. Бу аның фронтта алган контузия нәтиҗәсе. Катя, улыкайым мине, Булатым кайтты. Белсәгез икән, мин инде бәхетле. Булатым кайтты мине, Булатым. Люсенька. Спектакльдә катнаштылар. Лейсен, Зифа Ягудина, Булат, Наил Ягудин. Шулай ук Наил Ягудин музыкаль яктан бизәүче. Мансур, Эльвир Маннанов. Зөлхиҗә, Найла Валитова. Кешев, Халил Искандаров. Фейрүзә, Найла Хайбуллина. Кичкенә Булат, Айнур Ягудин. Габбас Карт, Газинур Хайбуллин. Медсестра Ферзана Габитова. Катя
Катя Зейда Хайбуллина. Шамиль Илмир Хайбуллин. Театр арасының режиссері Зульфия Хайбуллина.